Беренсе яндырылган усак һәм төзелгән термоядер реактор арасында миллион ел араһы. Хайвандарга ут ягып, ашарга бешереп йөрү кирәкмәй. Табигатьтә бер кешенеке генә бар тормышы, бар технологиялары ут менән бәйле. Мәсәлән, ябай балта яки күрәк һабын эшләр өчен зур температуралар кирәк. Һәм дә хәзерге смартфон, ноутбуктар, сыгарган заводтар ничек караһаң да барыбер ут ярдәмендә эшләйдер. Элек һуык йылы нимә икәнен белмәгәндәр. Хәзер без ошны беләбез. Һуык ул яй хәрәкәттәге молекул һәм атомдар, йылы яки эссе ул тиз хәрәкәт иткән молекулдар. Туңдырма һуыкта эремәй, чөнки түбән температурала кайһы бер вак есемдәрнең агышы әкренәя башлай. Температура түбәнәйгән һайын молекулдар яйыра һәм абсолют нулга җитһә, бөтенләй хәрәкәт итүдән туктый. Абсолют нулда атом һәм молекулдар туктый, тыныслана. Химик катышу кинетик энергиялы булмай, әмма шуны әйтеп үтәргә кирәк, дөньяда абсолют нуль юк. Ул теория гына, кешеләр уны yetkерә алмай. Шуңа күрә бар табигать туктаусыз һәм мәңгелек ашыгыс мәшәкатьтә әйләнә. Хәзерге физика әйтеме. Бар булган исемдәр молекуллардан тора. Улар һәр вакыт тәртипсез һәм туктаусыз хәрәкәттә. Был термодинамиканың фундаменталь белеме. Был белем аркылы технология елдан-ел экспоненциаль үсешә. Элекке заманда быны белмәенчә бүлмә зурлыгындай компьютер сыгарга булыр ине, әмма хәзерге 1 сантиметрлы чип фантастика булып күренер ине. Борынгы галимдар термодинамика һүзен белмәгәндер, әмма фәлсәфәсе Аристотель ян, материя, вакыт, гомер, энергия һәм күп акыллы фикерләр йөрткән. Һәм уның йылылык ул энергияның бер төре, уны бер объекттан икенчегә күчерергә мөмкин дигән дөрес фикере булган. Бер кеше термодинамика яки энтропия кагыйдәләрен асты дип әйтү дөрес түгел, чөнки бөек фундаменталь асыштар артында күп галимдар тора. Энергия һәм йылылык дигән фораулар өстендә физиктар елдар буе баш катыргандар һәм һаман да байтак фораулар, парадокстар калган. Мәсәлән, шул ук һез ишеткән код Шрёдингеры ул да термодинамикага бәйле. Энергия һәм йылылык сырын галимдар әзмәт аңлай башлагас, дөньяда яңа технологиялар сыга башланы. Парда эшләгән пароход, теплоход менән генә асыштар бетмәй, йондызлы күк сыры вакыт физикага бәйле икәнлеге аңлашыла башлай. Барыһы ла термодинамика һәм энтропия ярдәмендә. Беренчеләрдән булып француз физигы Сади Карнот 1824 елда ут көсе турасында уйланулар һәм 2 елдан соң уттың хәрәкәт көсе һәм тарату көсендә эшләүсе машиналар дигән уйларын бастырып сыгара. Ул язмаларында хәзерге термодинамиканың икенче булып торган теориясына нигез һала. Шуның менән йылылык һәм энергия дигән сүзләр физика дөньясында еш кулланыла башлай. 1850 елда Карноттың язылган фән асыштары менән риза булып, Рудольф Клаузи энтропия концепциясын индерә. Әлбәттә, Карноттан алдала Лейбниц энергия турасында күп язган. Тере көс дигән исемле эшен сыгарган. Ул вакытта энергия сүзен белгән кеше булмаган, чөнки ул термин сак 1807 елда гына Томас Юнг индерә. Лейбниц был сүзне белгән булса, тере көс түгел, энергия дип эшен атар ине. Термодинамиканың беренче башлангысы аңлауга бик еңел. Энергия үзеннән үзе барлыкка килмәй һәм юк ителмәй. Энергия бер торыштан икенчегә генә күсә. Ничек аңларга энергия үзеннән үзе барлыкка килмәй һәм юк ителмәй? Мәсәлән, үлән кояшка карап үсә. Алган йылыны химик энергияга әйләндерә. Был фотосинтез дип атала. Артабан емештәре бешә. Уны берәйкем ашай яки ул тагы тирә-якка сәселә. Үлән кораһа, без уны ягабыз яки тупракка, ул файдалы элементларга таркала. Был мисалдарда аңлашылды. Энергия үзеннән үзе барлыкка килмәй һәм юк ителмәй. Бер турыштан икенчегә генә күсә. Исаак Ньютондың да был темага ошондой фикере булган. Термаль энергия вак есемдәрдән хәрәкәте менән бәйле.
Һәм галим йылылык вак исемдәрне тиз һәм тәртипһез хәрәкәткә килтерә дигән һөҗүмтәгә килгән. Термаль энергия дигән яңалык уның заманында революцион фикер булып җәмәгать алдында торган. Температура һүзе ике мәгънәне аңлата. Йылы яки һыуык. Әгәр бер есем эссе, ә икенчесе һыуык булһа, эссе есем һыуык есемгә йылыһын бирә. Табигать шулай төзелгән. Йылы һыуыкты йылытырга тырыша, системаны уртак температурага килтерер өчен. Һыуыткычка эссе сәйде куйһан, һыуыткыч сәйде һыуыта түгел, ә сәй үзенең йылыһын бирә. Шундагы температураны тигезләр өчен. Көсөн бирә торгас, үзе һуып китә. Термодинамиканың икенче теориясында былай дип әйтелгән. Табигатьтә бөтә процесслар һәр вакыт энтропияны артырырга яки даими булып калдырырга тырыша. Энтропия ул була. Дөньяда тынычлык, тәртип, тигезлек дигән билдә юк. Әмма даими һүзен ничек аңларга? Мәсәлән, янгын яна икән диебез. Ут яна. Уны һүндереп булмай, әмма зур янгынга ла әйләнмәй. Ничек яна, шулай яна. Ошо мисал була стабиль даими энтропия. Энтропия ул шау-шоу була, буталыш. Ярылган кәсә кире яңа булмай, әсегән һөт кире һөткә әйләнмәй, үткән көн кире кайтмай. Энтропия һәр сак бар. Теге из прошлого дигән сыга бит фильмдар үткән вакытка ла кайтып булмай. Вакытта кире кайтырга булһа, димәк ул технология энтропияны кирегә җибәрә. Әлегә тиклем кирегә кайткан процесслар күзәтелгән булманы. Уны яхшы. Өченче теорияга күсәйек. Был теорияла әйтелгәненсә, абсолют ноль температуралы системала энтропия булмай. Димәк, ул системала элементтары бөтенләй тәртипле хәлдә. Мәсәлән, Гоби сүлен карайык. Унда миллиард ком бөртекләре тыныс яталар. Һәр бер бөртек ул энергия дип уйлайык. Бөртек энергия булгас, ул йылы тудыра. Безгә абсолют нольга җитер өчен бөртекләрдә йыйып юк итер кирәк. Капыл ел күтәрелә. Бөртекләр бер-бер менән төкешү аркасында көчлерәк кинетик энергия барлыкка килтерә. Димәк, энтропияла капыл зурая. Абсолют ноль тагын килеп сыкмай. Дөньяла барыһы тынычлыкта һәм тәртиптә булган изоляцион система юк. Система дип нимәне әйтәләр? Мәсәлән, безнең табигать. Энергия бер төрдән икенчегә әйләнә. Еган ул система, бар дөнья ул система. Шулай тамамлайык. Изоляцион система юк. Барыбер нинди булһа ла хәрәкәттәр бара. Улай булгас, энтропияла тик тормай. Абсолют нольды җитеп булмай. Явай телдә әйткәндә, тәртипте җитеп булмай. Без Зигантур компанияһы Башкортстан буйлап сәяхәт оештырабыз. Бөгөн төркемгә язылыгыз. Өченче теорияһыз МРТ технологияһын сверхпроводниктар, термоэлектр һуыткычларда күз алдына килтереп булмас ине. Күбеһендә шул өченче теория менән бәйле термоэлектр материалдар бар. Шулай ук бездә теге политетрафторетилен дигән матдә бар, икенче исеме тефлон, унан эшләр таба. Шулай ук җиһанга ускан ракеталарда ла шул ук тефлондан эшләр. Борынгы алхимиктар кызык булган. Бакыр, көмеш, кургашты бер-бериһе белән кушып, алтын сыгарырга маташкандар. Бер нисә йөз елдан икенче кешеләр безнең заманга шулай аптырап карарлар микән. Лайк куй, репост куй, миңа ул кирәк. Һинең лайк һәм репостың мин Галиян, һин Җиһан каналында.